Исәнсез балалар, дөньядагы фантастик проектларны һәм әкияттәге хыялларны тормышка ашырга мөмкинлек бирүче бер фән бар. Ул әкияттәге тылсымчылар кебек графитны алмазга әйләндерә, кәгазьгә металл ныклыгы бирә. Аны когына тылсымчылар дип атамыйлар, ул ашата, эшертә, юа, космоска менәргә ярдәм итә һәм безне төрле авырулардан дәвалый. Сезнең һәркайсыз көн саен химик процесслар башкара, химик реакциялар башкара. Хәтта әйдән чыкмыйча да шырпы кабызасыз, газ кабызасыз, ашарга пешерәбез. Кеше организмы үзе дә зур химия лабораториясе. Анда химик реакциялар бара. Без бу ел сезнең белән яңа фән химия фәне өйрәнә башлыйбыз. Бүгенге дәрестә без сезнең белән химия, мәддәләрнең үзлекләре, төшенчәләр белән танышып үтәчәкбез һәм өйрәнәчәкбез. Сез физика дәресләрендә физик җисем, мәддә төшенчәләре кулландыгыз. Җисем нәрсәләрдән торасың? Әйдәгез слайдка күз төшереп алыйк. Әлеге слайдта сез химик предметларны күрәсез, химик җиһазларны күрәсез. Стакан җисем, аның мәддәсе пыяла. Үлчәү цилиндры, ул безнең җисем, мәддәсе шулай ук пыяла. Әйдәгез укучылар, уйлап карагыз әле, бу барлык җисемнәрдә нәрсә берләштерәсең? Әйе, дөрес уйлыйсыз. Бу барлык җисемнәр дә пыяладан эшләнелгән. Пыяла безнең мәддә булып тора. Әйдәгез алдагы слайдка күз төшереп алыйк. Алдагы слайдта шулай күрә стакан. Стакан җисем, мәддәсе пластмасса. Воронка, бүрәнкә җисем, мәддәсе пластмасса. Димәк, бу барлык җисемнәр дә безнең пластмассадан эшләнелгән. Димәк, нәтиҗә ясыйбыз. Бер мәддәдән төрле җисемнәр ясарга була. Бер җисемне төрле мәддәләрдән ясарга буламы соң? Алдагы слайдны карап үтик. Әйе, була. Мәсәлән, алабыз стакан. Стаканны ясарга була. Пыяла, фарфор, алюминий, балчыктан ясарга була. Шулай итеп җисемнәрне бер мәддәдән ясарга була, мәддәләрне төрле җисемнәрдән ясарга була. Физик җисемнәр мәддәләрдән тора. 20 миллионнан артык мәддәләр барлыгы билгеле. Һәр мәддә билгеле бер үзекләр белән характерлана. Мәддәләрнең төп физик үзекләре: агрегат халәте. Агрегат халәте буенча мәддәләр газ, сыек, катыга бүленәләр. Төсе, исе, тыгызлыгы, суда эрүчәнлеге, җылы һәм электр үткәрүчәнлеге, эретүле һәм кайнау температурасы. Бер мәддәнең башка мәддәдән айырып торучы билгеләр мәддәнең үзекләре дип атала. Әйдәгез бакырга характеристика биреп алыйк. Бакыр ачык алсу төстәге металл, 1080 градустагы температурада эретелә. Электр үткәрүчәнлек буенча бар тик алтын һәм көмештән генә калыша. Электр үткәргечләр, кабельләр ясаганда кулланыла. Әйдәгез укучылар, шикәр һәм күкертнең үзекләре белән танышып үтик. Аның өчен карап үтәбез тәҗрибә. Алабыз шикәр мәддәсе, шикәрне кул белән тотарга ярый. Шикәр ак төстә каты мәддә. Салам стаканга һәм мин анарга салам су. Карыйбыз, шикәр суда эриме безнең юкмы? Болгатабыз. Тәҗрибәдән күренгәнчә, шикәр суда әкрен генә эри. Әлеге тәҗрибә белән дәлилләдек, шикәрнең суда эрегәнлеген карап үттек. Алабыз икенче мәддә, алам күкерт. Күкертне пинцет белән тотам. Күкерт сары төстәге мәддә. Каты халәттә, исе юк. Алам икенче стакан. Күкертнең алам баграк кисәкләрен һәм салабыз стаканга. Куркыныч техникасы кагыйдәләр буенча без бекене вакытында явып куярга тиеш. Шулай ук салам су. Карыйбыз. Күкертнең вак кисәкчекләр су өстендә язып йөри, каты кисәкчекләр суның төбенә төшә. Димәк, нәтиҗәдә күкерт суда эреми. Тәҗрибәдән күренгәнчә, шикәр суда эри, күкерт суда эреми. Күкертнең вак кисәкчекләр су өстендә кала, эре кисәкчекләре стакан төбенә төшә. Икенче тәҗрибәне эшләп алабыз. Аммоний дихроматы алам. Күрәсез, ул кызгылт сары төстә. Тизрәк кабынып китсен өчен мин аңа бер тамчы спирт тамызам. Кабызып җибәрәбез.
Әлеге тәҗрибәне нәрсәгә охшатырга була? Әйе, дөрес. Бу тәҗрибәне караган вакытта ул вулкан кебек уртадан янып бара. Нинди үзгәрешләр күзәттек соң укучылар? Кызгылт сары төстәге матдә безнең яшел төскә керде. Димәк, бер матдә икенче матдәгә әверелде. Матдәнең процесслар вакытында башка матдәгә әверелү үзекләре аның химик үзекләре дип атала. Менә без сезнең белән химия фәненә билгеләмә бирергә килеп җиттек. Химия нәрсәне өйрәнәсең? Химия матдәләр, аларның үзекләре, матдәләрнең әверелешләре һәм бу әверелешләргә хас күренешләр турындагы фән.